Истайдагы аяк киеме фабрикасы бу. Резин итекләр, кроссовкалар җитештерәләр. Елна 300 мең пар. Быелдан бер парын да маркаламыйча сатырга ярамый. Июльдән башлап һәрберсенә менә шушылай махсус штрих-код ябыштыра башлаганнар. Әлбәттә, бу өстәмә чыгым таләп иткән. Компания где-то на оборудование потратила. Безнең компания 500 мең сумлык җиһаз сатып алды. Бер марканың бәясе 60 тиен тирәсе. Маркалау өчен өстәмә хезмәткәрләр алырга туры килде. Моңарчы 15 минутта эшләнгән эш хәзер ярты сәгать башкарыла. Чөнки сатуга чыгарганда һәр штрих-кодның туры килү-килмәвендә тикшерәләр. Өстәвенә вакыт, акча тоту товарның үз кыйммәтен арттырган. Һәр пар аяк киеме бәясе 5 сумга кыйммәтләнгән. С одной стороны, кажется, что 5 рублей... Бер караганда бу зур сан кебек тә түгел. Икенче яктан 5 сумны еллык җитештерелгән 300 мең парга тапкырласак, 1,5 миллион сум килеп чыга. Марка кую системасы сатып алучының кесәсенә сукса да товар сыйфатын яхшыртырга мөмкин. Чөнки хәзер аяк киеме булсынмы, күлмәк, пәлтәме, сатып алынган һәр әйберне телефондагы честный знак кушымтасы аша кем теккәнен күреп була. Әгәр сыйфаты начар икән, үзләренә шалтыратып әйтергә, алыштырырга мөмкин. Уңай мисалларны китерергә була ди белгечләр. Алкоголь, даруларны маркалый башлагач, суррогат, ялган препаратлар шактый кимегән. В первую очередь стоит отметить, что это делается с тем, чтобы избежать контрафакта. Маркалау системасы беренче чиратта контрафакттан саклану өчен кертелә. Чөнки безгә еш кына салымны түләп, гадел юл белән эшләүче эшмәкәрләр соры базардан кием салым алып сатучылардан зарланып мөрәҗәгать итә. Хәзер андый намуссызлар маркалары булмаса эшли алмый дигән сүз. Хәзер маркаламаган товарны сату гына түгел, складта сакларга да ярамый. Алайса штрафка тартачаклар. Бу Роспотребнадзор идарәсе контролендә. Интернет аша сату итүчеләргә дә кагыла. Танылган маркетплейсларның гигант складларындагы товарны маркалау җаен тапканнар. Компания-производитель. Җитештерүче компания маркировка билгеләрен ясый. Честный знак сайтында теркәлә, шуннан маркетплейска җибәрә, склад хезмәткәрләре үзләре марка суга. 1 февральдән җиңел сәнәгать товарларын маркаламыйча сатарга һәм сакларга ярамый. Канун һәркемгә бер. Кагыйдәне үтәмәүче эшмәкәрләргә 5 меңнән алып 10 меңгә кадәр, юридик затларга 50 меңнән алып 300 меңгә кадәр штраф яный. Конфискацияләнгән товарны үз хисапларына юк итәргә тиеш булалар. Фәрүзә Мәҗитова, Наталья Мезина, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.